Чираттағы жылы іштәлеклі құтлау хатыбыз Радик Рифкат улы Московқа бағышлана. Әти булган өйнең нигезенек, табыны да һәр шәк түгәрәк. Пор канатлар сыйпап үстергәнгә, күңелләрдә ыша күбәләк. Бүген безнең гаиләдә олы бәйрәм. Тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтиебез Радик Рифкат улы Московның 60 яшьлек гомер тантанасы. Кадерлебез 1959 елның 22 сентябрында Чакмагыш районы Тайнаш авылында Рифкат һәм Фәүзия Московларның үрнәк гаиләсендә 3нче мәхәббәт җимешләре булып дөньяга килә. Әти-әнисенең уң куллары, ярдәмчеләре була ул. Туган авылы мәктәбендә, арытаба Чакмагыш һөнәри лицейда һөнәр үзләштерә. Кайда гына эшләсә дә, үз эшен белеп, зур җаваплылык тоеп, тапшырылган эшен җиренә җиткезеп, башкару белән күпләргә үрнәк булып тора. Кадерлебез безнең һәр шатлыгыбызны уртаклашырга тора. Авырлыклар килеп торса, аларны хәл итәргә вакытын таба. Әтиебез безнең өчен һәр якта үрнәк. Безне дә бик күп эш серләренә өйрәтә. Тормыш сынауларында баш имәскә, тормышны яратып, булганына шөкер итеп, буласыны өмет итеп, максатларга ирешеп, тырышып яшәргә, дөнья көтәргә без синнән өйрәндек, әтиебез. Рәхмәт сиңа бердән-беребез, безнең өчен тырышып, җыр атып яшәгәнең өчен. Әтиебез, әниебез Дөмәй авылы Салуы Люсә Якуб кызы белән алар 38 ел тату, матур гомер кичерәләр. Безгә 2 балаларына гомер биреп үстерделәр. Изге фатихаларын биреп, олы тормыш юлына чыгардылар. Рәхмәт кадерләребез, безнең өчен бүген дә җан атып яшәгәнегез, ярдәмнәрегезгә, акыллы, төпле киңәшләрегездән ташламаганыгыз өчен. Сабыр хылыклы, киң күңелле, олы җанлы әтиебезне тагын да якты юбилей белән котлыйбыз. Безгә яхшы тәрбия биргәнең, эшкә өйрәткәнең өчен рәхмәт сиңа тагын да. Янәшә бездә җил давылдан саклап яшәүче якын кешебез булганга, язмышыбызга 1000 рәхмәтлебез. Киләчәктә гаиләбезнең ныклы терәге булып, әниебез белән тигезлектә яшәргә язсын үзеңә. Гомерең озын булсын, сәламәтлек, яхшы кәеф, яңадан-яңа уңышлар телибез сиңа. Бүген синең юбилеең, әти. 60 яшең Ходай бүләге. Син саклаучы безнең йорт нигезен, әни өчен тормыш терәге. Имән кебек ныклы рух синдә. Давыл көче яши җаныңда, шатлык борчулары бу дөньяның, йөрәгеңдә кайный җаныңда. Сокланмаган кеше сирәк сиңа. Син күпләргә яшәү өлгесе. Яшә, әти, 100 яшеңә кадәр булып безгә гыждан көзгесе. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Люсә, балаларыгыз Руслан, Лариса, киленегез Эльвира, кияүгез Алмаз, аныкларыгыз Лилия, Илдан. Хөрмәтле юбилярыбыз Радик Рифкат улы, якын кешеләрегезнең җылы эчтәлекле хат юлларына кушылып, без дә сезне туган көнегез белән котлыйбыз. Сезгә озын гомер, дөньяның бар матурлыгын, бәхетнең моллыгын, сәламәтлекнең корыштайын телибез. Бураннарсыз, кышлар була алымый чәчкәләрсез. Язлар җитә алымый барлык әткәйләрдә синең кебек. Олы җанлы исем йөртә алымый. Котлы булсын әткәй туган көнең. Янәшәңдә булсын якыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр яусыннар.
Башкыяда Кайчак җимерелә дуслар саткан Чаклар җитәрлек тик әткәйнең иңе янәшәдә Ярдәмләшеп тормыш итәрлек Котлы булсын әткәй туган көнең Янәшәңдә булсын якыннар Синең кебек нурлы әткәйләргә Бары изгелекләр яусыннар Котлы булсын әткәй туган көнең Янәшәңдә булсын якыннар Синең кебек нурлы әткәйләргә Бары изгелекләр Ömürlerde türlü haller bula abındıra Күккә күтәрә синең сабыр жанлы йөрәккәең Барысында җиңелеп үткәрә Котлы булсын әткәй туган көнең Янәшәңдә булсын якын